Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Сез сер түгел тапшыруның икенче чыгарылышын карыйсыз һәм бүген бездә кунакта Минзәлә Татар дәүләт драма театры артисты Нәфис Гайфуллин. Сәлам. Нәфис, менә безнең тамашачыларга үзең турында бераз гына сөйләп кит әле. Үзем турында дип. Мин 1996 елның 31 январында Күкмара районы Кәркәвеш авылында дөньяга килгәнмен. 2002 елда мәктәпкә укырга кереп, 2012 елда 9 класс белемне бетереп, Алабуга мәдәният һәм сәнгать көллиятенә укырга кирдем. Һәм 16 елда аны тәмамлап, шушы үзебезнең яраткан Сабир Өметбаев исемендәге Минзәлә Татар дәүләт драма театрында Аллага шөкер менә 6 ел эшләп ятабыз. Субханалла. Ә менә нигә нәкъ менә театр сәнгате? Театр сәнгатенә кергәндә төрле вариантлар булды. Әтиләрдән ярдәм итте. Мөмкинчелек бар иде автомеханик булырга, нигәдер кулым ул якка тартмады, шуңа күрә ничектер үземне шушы яктан сынап карарга һәм Аллага шөкер шушында театрда эшләвем белән горурланам һәм шатланам. Нәфис, нәрсә ул синең өчен сәхнә? Сәхнә минем өчен иҗат. Шушы сәхнәдә кайнау иҗат итү дип уйлыйм инде мин. Ничектер шулай тоела. Молодцы. Менә сәхнә бит инде ул иҗат итү урыны дидең. Менә синең үзеңә нинди жанрда уйнау күбрәк ошый? Трагедия микән, комедия микән? Дөресен әйткәндә диләре комедиядер. Чөнки мин үземне шулай дип шутлыйм, тормышта да мин белеп торалар. Комедийнерак кеше. Но театр булгач, сәнгать булгач, барысында уйнарга туры килә. Без беләбез инде, синең театрда күп кенә уңышлы рольләрең бар. Ә менә шулар арасында иң күңелеңә ятышлысы кайсы микән? Иң күңелемә ятышлы Илгиз Зәйневның «Ситсотуй» спектакле, Дилүс ролен уйныйм. Анда минем хатын уйный Диләрә, Каримуллина. Ул сез буласыз бугай. Яшәл. Шуңа күрә яратам да бугай, сез яратам. Син бит инде күптән түгел генә үзеңнең сөйгән ярыңны таптың, өйләндең. Менә өйләнгәннән соң синең тормышың үзгәрдеме? Үзгәрде. Ничек дип әйтәсе килә. Яраткан кешең белән бергә тору, якында булу, бер-береңә терәк булып тору, үзе бер бәхет. Тагын нәрсә әйтәсе килә. Тормышта төрле хәлләр була, шулай бит. Ә менә булай яраткан кешең белән бер-береңә поддерживать итеп, бүтән әйберне бергә сөйләшеп эшләү, ничектер җиңеллек бирә. Һәм шул миннән яратам. Главное диләре тамак тук. Дөрес. Нәфис, Нәфис күлмә инде. Һәр иҗат кешесенең дә буладыр дип уйлыйм инде мин, үзенең хейтерлары. Менә син тәнкыйтькә, критикага ничек карыйсың үзеңнең ягыңа карата? Критикага караганда яхшы яктан карыйм. Критика бит инде ул һәрбер кешенең үз мнениесе дип әйтәм соң урысча әйткәндә, шулай була. Мнениесе һәрбер кеше төрлечә мнение әйтә. Мәсәлән, спектакльгә килгәндә дәген спектакльнең кемгәдер бу җире ошамый, кемгәдер ул ошый. Һәрбер кешегә ничек дип әйтәм соң, ярап булмый бу тормышта, һәрбер кеше ярага тырышып та булмый, ярап та булмый. Менә мин аларга ничектер яхшы яктан карыйм. Шулай кирәк тә инде ул. Үзең аша үткәреп җибәрә кирәк. Дөрес. Тормыш бер генә шатланышып, сөенчеп яшәргә язсын, талашып түгел, һәр вакытта кеше белән дус булырга кирәк. Дөрес. Әйттемме? Әле бит безнең Нәфисебез көрәшче дә. Узган елны театраль Сабантуйда ул безнең батыр калды. Нәфис, син ничә яшьтән көрәшәсең инде? Мин шул 5нче классларда, 4нче классларда көрәш кружогына йөри башладым. Район күләмендә булган Сабантуйларда, ярышларда катнаштык. Соңыннан ни өчендер студент булгач ни өчендер ташладым мин аны. Һәм шушы Минзәлә театрына килгәч, театр Сабантуйы батырга машина бүләк итәләр дигәч, мин шушында Рәмзил абыйга йөри башладым көрәшкә һәм 3 ел көрәшкәннән соң театр Сабантуйында 3нче елны 2021 елда насыйп итте машиналы булырга.
Син әйттең, 3 ел рәттән көрәштем дидең. Көтеп алынган җиңү килгәч, синең уй кичерешләрең нинди булды микән? Шатлык инде. Мин шул җиңүгә таба бардым, ашкындым, тырыштым. Аллага шөкер, рәхмәт бар кешеләргә, театр әһелләренә, һәм үзебезнең театрыма, һәм үземнең актерларыма. Аларның көче дә бар анда, аларның миңа ышанулары нигенә тора. Шуның эчендә бәлки мин җиңгәнмендер. Мин шулай дип уйлыйм. Менә син бит инде безнең көрәш батыры, батыр дигән сүз генә дә үзе ни тора. Менә шул батырлар берәр нәрсәдән курка микән? Менә син үзең ничегрәк? Тормышта теге батыр гына дип булмый. Тормышта төрле хәлләр була, курыккан чаклар да була, курыкмаган чаклар да була. Көрәшкәндә ул аның турында уйламыйсыңдыр инде. Һәр вакытта үзеңнең булган кешеңне техниканы күрсәтергә тырышасың, матур көрәш күрсәтергә тырышасың. Тормышта бәлки берәр хайваннан, яисә биеклектән, судан, берәр нәрсәдән куркасыңдыр. Караңгылыктан куркам. Шундакмы? Нәфис, 3 сүз белән үзеңнең характерыңны тасвирлап күрсәт әле. Кызык сорау. Кире, юаш, ачык йөзле. Нигә кире? Тормышта төрле хәлләр була. Кире булырга да кирәк, кире булмаска да кирәк. Кешесенә карап инде. Ансы да дөрес. Безнең Нәфисебезнең алга таба планнары, хыяллары нинди микән? Планнар, хыяллар турында сүз баргач, хыялым шушы театрда эшләргә, хезмәт итәргә, халыкка, Минзәлә халкына, Татарстан халкына хезмәт итәргә. Хыялларым матур гына яшәргә, тормыш итәргә, семья, әти-әниләр исән сау булсын, барысы да. Тормышта иң кирәкле кешеләр әти-әниләр, аннары семья дип уйлыйм мин. Шул алга атларга Алла бирсә, яңа рольләр телим үземә. Амин. Мин дә телим. Матур рольләр булсын. Хыялым шул. Гомумән, татар театры тамашачыларына, безне караучы тамашачыларга теләкләрең нинди? Бәхет, шатлык сезгә, исәнлек, саулык, сәламәтлек, бай булыгыз, таза булыгыз. Татар театрларын онытмагыз. Безне карагыз. Һәр вакытта без сезнең өчен хезмәт итәбез. Без сезне яратабыз. Һәр вакытта үзебезне театрда көтеп калабыз. Рәхмәт мине яраткан тамашачыларыма, караучыларыма. Хәзер без Нәфис белән тапшыруыбызның икенче өлешенә күчәбез. Рәхим итеп карагыз. Хөрмәтле тамашачылар, безнең тапшыруыбызның икенче өлешенә дә күчәбез. Хәтта әле Нәфис тә белми мине нинди бирем әзерләгәннем. Нәфис, хәзер синнән бер кыска гына тизәйткеч. Авагага бага башын бәрде баганага. Вот. Хәзер шушы тизәйткечне, менә шушы зефиркаларны авызга тутыра, берәм генә кабып, шушы тизәйткечне әйтәсе була. Яхшы. Киттекме? Киттек. Менә гына чыгыз. Әйдә. Авагага бага башын бәрде баганага. Авагага бага башын бәрде баганага. İkincisi. Abağa baka başım berden bağanağa. Abağa baka başım berden bağanağa. Ne yapacağız sürüyorsun? Abağa baka başım berden bağanağa. Abağa baka başım berden bağanağa.
Dostlar, sen ağızga sığmayın. Ben bir daha bunu yaparım. Başım bağırma. Sayma. Kaçırdıram doktor. Tamam. Nefis. Bol David bu. Hürmetli tamaşaçılarımız, bugün bizde konakta Sabir Ümitboyev ismindeki Minzele Tatar Devlet Drama Tiyatro artisti Nefis Gayfullin buldu. Hem de indi bizning kelesi çıkarılışlarımızını kütesizdir deyip ışanabız. Bu tapşırının astına komentariylar yazığız, hem like'lar koyuğuz, hem bizning kanalımızga yazılırga unutmağız. Sağ olunuz. Oldu, şey içeriz karısı.